Хайырлы кеш, сіз Муслим телевидениесі тапшыруларын қарайсыз. Яңалыклар шығарылышы белән студияда мен Лилия Шаймиева. Жерлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Ел сайын декабрь айының 1-10 көнлегендә инвалидлар декадасы үткәрү матур традицияга әйләнде. Аның кысаларында район попечительләр советы тәкъдиме белән быел да без бергә хәйрия марафоны узды. Хәйрия марафонына килүчеләрне муниципаль район башлыгы Рамил Муллин сәламләде. Чара барышында гомуми хәйрия фондына акчалата өлеш кертүчеләрдә, үз коллективларында эшләүчеләргә, яисә үзләре белгән мохтаҗ гражданнарга адресата ярдәм күрсәтүчеләр дә күп булды. Барлыгы 65 оешма, 4 аерым кеше, 6 агрофирма һәм фермер хуҗалыклары 10-дән артык шәхси эшмәкәр ярдәмнәрен күрсәтте. Шул ук вакытта 70-тән артык кешегә адреслы ярдәм күрсәтелде. Қазақстан Республикасында һәм дә инде безнең районда бу инде бер көн белән генә шикләнмичә, декада 10 көнлек буларак билгеләнеп үтелә. Һәм инде иң мөһиме әйтеп үтәргә кирәк, бүген безнең районда игелек марафоны акциясына старт бирелде. Сегодня в Муслимском районе проходит один из самых трогательных и добрых мероприятий. Это благотворительная акция ко дню Дня инвалидов. Акция очень трогательная, очень нужная. И сегодня мы, когда живем в таком большом темпе, ускоренном темпе, нужно, конечно, оказывать помощь нашим близким, родным, кто нуждается в этой помощи. Район мәдәният йорты үзешчәннәренең моңлы җырлары чарада катнашучыларның күңелләренә нур өстәде. Шулай да күңелдә төер калды. Бүген күпләребез яхшы җитеш тормышта яши. Ихата йортларыбыз әйләнеп чыккысыз. Өстәлләребез тулы сый-нигъмәт. Матбугат чаралары аша хәбәр итүгә дә карамастан, чара үткән залда оешма предприятиелар һәм бюджет өлкәсендә эшләүчеләрдән кала кеше күренмәде. Ишегебезне кайгы шакымыйча торып, бәхетнең ни икәнен белмибез. Сәламәтлекнең кадерендә аны югалткач кына аңлыйбыз. Әйдәгез, хөрмәтле райондашлар, игелекле гамәлләрне үзебез исән чакта, сәламәт вакытта кылыйк, соңга калмыйк. Фәрдә Гаинтинова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. 6 декабрь көнне Муслимдәге универсаль спорт залында мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбыз катнашында спартакиада узды. Шашка, шахмат, дартс, кул көрәше, күңелле стартларда көч сынашучыларның кәефләре күтәренке иде. Муслимдәге универсаль спорт залында мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбыз катнашында спартакиада узды. Алар үзләрен шашка, шахмат, дартс, кул көрәше, күңелле стартларда сынап карады. Мин яшьтән үк спорт белән шөгыльләнгән кеше. Минем юниорский даже мастер спорты бар чаңгы ярышы буенча. Спорт бик кирәк безгә ул. Мин протез белән, мин әле һаман велосипедта йөрим, лыжада йөрим. Районның масса күләм һәм спорт чаралары дирекциясе оештырган спартакиадада Симәк, Яңаусы, Михайловка, Иске Карамалы, Мәлләтамак, Тойгылды, Мәтреол җирлекләре, Түбән Табын интернат мәктәбе катнашты. Лидә белән мин үзем хәзер олы кеше инде. Менә шунда да килеп әле үземнең яшьтәшләрне дә күрәм. Һәм яшьләр белән дә аралашам. Алар миңа көч бирәләр яшьләр, без аларга куәт бирәбез. Бәйгеләрдә катнашып призлы урын яулаган райондашларыбызга районның масса күләм һәм спорт чаралары дирекциясе әзерләгән истәлекле бүләкләр, мактау грамоталары, медальләр тапшырылды. Спартакиада уеннарыннан һәркем канәгать калды. Лилия Шаймиева, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Инвалидлар 10 көнлек аксаларында мөмкинлекләре чикләнгән райондашларыбыз арасында мөгъҗизалар кара уенын үткәрү дә матур традицияга әйләнде. Бүген район үзәк китапханәсендә узган чарада безнең иҗат төркеме дә катнашты. Үзәк китапханәдә төрле чаралар үтеп кенә тора. Аларны оештыруда башлап йөрүче районның иҗтимагый совет рәисе Маряк Юсуповка һәм ветераннар хәрәкәте активисты Роза Низамовага китапханәнең рәхмәт хаты һәм истәлек бүләге тапшырылды. Районның иҗтимагый советы үзәк китапханә һәм социаль яклау бүлеге белән берлектә үткәрде мөгъҗизалар кыры уенын. Иртәнге якта уен зурлар арасында узды. Башкаларыннан аермалы буларак, бу юлы уенда катнашучыларны конкурс нигезендә сайлап алдылар. Яңа ел бәйрәме белән бәйле сорауларга дөрес җавап бирүчеләр арасыннан 9 кеше уенга кертелде. Алар өчәргә бүленеп барабан артына басты. Беренче өчлектән Муслимнән Илсияр Кашапова финалга узды. Икенчесендә Мирхафизан Исмагыйлов, өченче уенда Рушания Хайретдинова җиңүгә иреште. Үз эшлекләрендә җиңүчеләр финалда көч сынашты. Алар арасында Илсияр Кашапова сорауларга дөрес җаваплар бирде һәм җиңү яулады. Марак Рахманович былтырда бик күңелле итеп барган, быел да уен көлке белән һәрбер сүздә, һәрбер җөмләдә матур итеп берәм-берәм хәреф белән дә сүзне бертә шушылай итеп уйнап торабыз. Мин менә беренче
эшлеккә эләктем һәм беренче эшлектә җиңүче булдым. Төш вакытында мөгъҗизалар кырында балалар көчсен ашты. Түбән табын сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән балалар интернат мәктәбеннән килгән 20 укучының 9-ы уенда катнашып бәхетен сынады. Без 20 бала килдек. 9 кеше уйный. Мин икенче турда уйнадым һәм җиңдем. Бу уен миңа нык ошый. Балалар арасында финалга Вика Жаркова, Сергей Львов һәм Адель Мубараков чыкты. Адель суперфинал җиңүчесе булды. Уенчыларга бүләкләр һәм призларны социаль яклау бүлеге, шәхси эшмәкәрләр Вероника Ахунова, Сәрия Аронова һәм Алсу Галиева әзерләгән. Уеннарны карарга килүчеләр дә күп иде. Алар мондый чараларның күрешү, аралашу мөмкинлеге дә булуын әйтте. Файдалы чаралар бик күп. Аларны оештыручыларга бик зур рәхмәт. Ә инде оештырган чараларда килсәләр бик күп файдалы үзләренә мәгълүмат алып китәрләр иде һәм бер-берсе белән аралашу чарасы да аларның кайфын күтәрер иде дигән фикердә мин үзем. Әлфинур Ногманова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Әйләнә тирәбездә күңел җылысы, изге гамәлләре белән якыннарын сөендереп яшәүчеләр әз түгел. Тугаш кызы Эльза Хисамиева да шундыйларның берсе. Күзләре бик начар күрсә дә, күңел күзе бик күпне күрә. Актив тормыш алып бару белән бик күпләргә үрнәк ул. Әйләнә тирәбездә күңел җылысы, изге гамәлләре белән якыннарын сөендереп яшәүчеләр аз түгел. Тугаш кызы Эльза Хисамиева да шундыйларның берсе. Күзләре бик начар күрсә дә, күңел күзе бик күпне күрә. Актив тормыш алып бару белән күпләргә үрнәк ул. Буш вакытларымда инде мин менә шул кул эшләре белән мәшгуль. Күп очракта аннары илһам килгән чагында шигырьләр язарга яратам. Бүгенге көндә инде контакттан танышкан композитор Римма Шакирова белән Балташ. Композитор инде аның белән иҗат иткән 6 җырыбыз бар. Инде 7-нчесе әзер булырга тора ала бирсә. Җитлек мичә 2 айдан туа Эльза. Авырлыгы 2 килога да җитмәгән кызны Әлмәт хастаханәсенә салалар. Кварц астында да шактый ятарга туры килә аңа. Шул кварц күзләренең нурын ала. Эльзага бүген 19 яшь. Шушы вакыт эчендә инде ул күзенә 12 операция ясаткан. Бер үк вакытта башына да операция ясый табиблар. 2 күзендә дә ясалма хрусталиклар. Эчке дөньясының гаҗәеп матур булуына сокланырлык кызның. Кул эшләренә дә, иҗатка да оста. Бисер белән үреп ясаган чәчәкләре, кечкенә вазалар, салфеткалар, матур рәсемнәр, үйләрен бизәгән фамиран чәчәкләргә кем генә сокланмас икән. Якыннарыгызның кадерен белегез, алар янәшәсендә шундый рәхәт һәм җылы ди Эльза. Кем өчендер бәхет акча, кем өчендер затлы машина. Ләкин бик сирәкләр генә бәхетнең сәламәтлектә булуын аңлый шул. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Быел 10-нчы тапкыр хатташучылар һәм элемтә бүлекләре арасында иң яхшы почтальон республика бәйгесе узды. Татмедиа акционерлык җәмгыяте белән Татарстан почтасы оештырган конкурста райондашыбыз Олы Чакмактан Ландыш Нуриева да катнашты. Олы Чакмак авылында 92 кеше авыл газетасын алдыра. Татмедиа басмаларына язылучыларда шактый. Казан утлары Сөембикә балалар өчен чыгучы Салават Күпре, Ялкын журналларын яратып укыйлар. Өлкән яшьтәге әби-апалар почта бүлекчәсенең кечкенә генә бүлмәсендә җыелышып, газета укырга, ил көн яңалыклары турында сөйләшергә ярата. Безгә инде якты чырай булса, әбиләргә шул инде. Безнең күршедә балач бигрәк тә якын безгә, әллә таг агайны сеңне самагыл безгә. Вакытында өләшә инде ул җитез бит. Безнең өйдә укытучылар килен белән улым бабайның тамагы туя гәзит кайткач. Менә шул бер кушак гәзит китерә. Почта таратканда да ул менә газета журналларга язылырга безгә тәкъдим итә инде. Койсы газетаны нинди бәядән, койсы укырга сезнең өчен уңайлырак. Ландышның хезмәте безгә бик ошый. Бүгенге интернет заманында технологиялар алга киткән дәврдә дә күпчелек кулга алып укый торган басма матбугатка өстенлек бирә. Өлкәннәр атнаның шәршәмбе һәм җомга көннәрен көтеп ала. Бу көннәрдә өйләргә хат ташучы килә бит. Халыкны язырда бер проблема да күрмим. Бөтенесе теләп язылалар минемчә. Пенсионер әбиләрдә вакытында хәтта менә декаданы көтеп кенә торалар. Декада эшсезләндерелгән декаданы көтеп кенә торалар. Һәм бюджетный оешмаларда вакытында язылалар бер каршылыксыз.
Бүген без интернет шелтәре алга киткән заманда яшәсәк тә, интернет, газета, журналларны бер кайчанда тулысынча алыштыра алмый. Халык басма матбугатны ярата һәм өстенлекне дә нәкъ менә аңа бирә. Ландыш кебек үз эшен яратып башкаручы, номуслы үҗәт почтальоннар булганда, вакытлы матбугатның гомере озын булыр. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. 30 ноябрь көнне Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йортында әниләр көненә багышланган «Мәңге сүнмәс яз гөлесез әниләр» дип исемләнгән чара үтте. Тулырак коллегабыз Фәридә Гайнетдинова репортажында. Әниләр көненә багышланган әлеге чараны алып баручы Эльвира Гараева бик тә мәгънәле шигырь белән ашып җибәрде. Ана турындагы бу шигырьне күз яшьләрсез тыңлап булмый иде. Башта бик игътибар итмәдем, ямсызланып кычкырган тавышка. Үпкә белдерәдер бәлки берәрсе, күптән белгән берәр танышына. Күзләремне күтәреп карасам, таякка таянган бер әби, сумкасы бик авыр ахры, аяклары алга барырга һич тә теләми. Аннан соң сәхнәгә муниципаль район башлыгы урынбасары Азат Әхмәтҗанов күтәрелде. Ул барлык әниләрне, дәү әниләрне бәйрәм белән тәбрикләде. Бүгенге залда отырган әниләребезне, апаларыбызны һәм инде әни булырга хыялланган кызларны без инде чын күңелдән тәбрик итәсе килә. Бүгенге бәйрәм белән, әниләр көне белән, бу инде иң күркәм, иң матур бәйрәмнәрнең берсе. Шулай ук ул икенче һәм өченче әниләрне тапкан Ирина Хановага, Алиса Максутовага һәм Юлия Ермолаевага ана капиталы сертификатларын тапшырды. Район эшчәннәре тарафыннан әзерләнгән концерт программасын тамашачылар бик җылы кабул иттеләр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Олы Шокмак авылында гомер итүче Энҗи һәм Фәнис Гариповларның йорты әллә каян күзгә ташлана. Уңган райондашларыбызның йортында без дә кунак булып кайттык. Олы Шокмак авылында гомер итүче Энҗи һәм Фәнис Гариповларның йорты әллә каян күзгә ташлана. Уңган кешенең ихатасыннан күренә диюләре хактырмагайын. Һәр җирдә чисталык пөхтәлек. Татарларга хас үзгә бер матурлык белән җыеп куелган караватта безне күрәсезме дигәндәй нур чәчеп утырган чигүле мендәрләр, аш бүлмәсендәге бизәкле сөлге тастымаллар хуҗабикәнең уңганлыгына ишарәли. Яшьтән үк бәйли башладым инде, оннан кыш чагында инде чигүләр чигә башладым. Ничек дип әйтәм инде, җаныма тынычлык алам инде ул кул эшеннән инде. Рәхәт бер төрле җал инде. Кул эшләре белән 3нче класста укыганда шөгыльләнә башлый Энҗи. Әтисе Сабирҗанның кызым Песиңнең аяклары туңа бит. Йон оек башлар бәйләп кидерер идең дип шаяртуын аңламыйча, шул ук кичне кулына йомгаклар ала. Классларында шигәргә бәйләргә тегәргә өйрәнгән бердән бер укучы була ул. Авылда спектакль яки концерт куя башласалар, ул шиккән ашъяулыкларны, бизәкле сөлгеләрне, бәйләмнәрне сорап арендалап кына торалар. Usta beylewçe men agil beylep bireyinde kasenkisinde biyeleyinde noskiyinde şakkına tuza başlasa bulgabata da yeterek ikinçini beylep de bire. Olay hurlarlık yerleri yok. Allah'a şükür süyünüp yaşaymalı. Mene 79 yaşım tolayında süyüne ömür iterge yatsın kadayım. Şolar terbiyesinde yaşayayım. Allah'a şükür. Оларның өйін матур рәсемнәр шигүле чуклы япмалар бизи тормыш иптәше Фәнис абыйда Энҗи белән горурланып яши. Бәрхәт тышланган шкатулкаларны бәйләнгән чәчәкләр бизи. Әтисе агач түмәрләреннән кисеп биргән спилларга ясалган рәсемнәр шул кадәр җанлы агач ортыннан чыгып килүче бүре менә сикереп өстәлгә төшәр төсле. Кызлары Аиданың да кул эшләренә оста булуы белән сокланып кайттык. Тормыш иптәшемнең кул эшләре монда ишендә бик матур, үзебезгә бик ошый. Һәм аннан күреп балалар да шулай нитә кызык соны чара сала. Бәйләм эшләренә ныклап Олы Шокмак авылына килен булып төшкәч, 1998 елда тотына Энҗи. Күпчелек травка җебе белән эшләргә ярата. Җепләрне Яршаулы шәһәренең бәйләм өчен кибетеннән дә сатып ала. Махсус заказ белән интернет кибетләрдән дә кайтарта. Шәлләр, кофталар, косынкалар, хәтта тунга кадәр бәйләгән оста куллы райондашыбыз. Аңа сокланырга гына кала. Лилия Шәймиева, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Гөлүсә Мөхәммәдишинның камыр ризыгын авыз итеп караган һәркем аны пешерү сире белән кызыксына. Татарның визит карточкасы булган табын күркен. Әйтегез әле, кем генә яратмый икән? Гөлүсә апаның шәкшәгеннән без дә авыз итеп кайттык. Тулырак алдагы сюжетыбызда.
Милли ризык пешерү остасы Гөлүсә Мөхәммәдишина Тугаш авылында тора. Шәкшәк пешерергә авылның остабикәсе Сәвия Мәхүбрахмановадан өйрәнгән. Райондашыбызның кавым ризыгын авыз итеп караган һәркем аны пешерү сире белән кызыксына. Шәкшәк пешерү белән 20 елга якын шөгыльләнәм. Аның бер сире дә юк инде, просто үз эшеңне яратып башкаруына кирәктер дип уйлыйм мин. Шәкшәкне ике кеше пешерсә җиңелрәк була ди Гөлүсә апа. Шәкшәкне кызы Рәйсән белән һәр вакыт бергәләп ясыйлар. Әни белән бик ныгырланам. Әле ул оста тегүчедә. Бәләкәйдән үк киемнәрне ул тегеп кигертте. Кечкенә вакытта тегүче булырга хыялланган курчакларына матур күлмәкләр, итәкләр тегеп кидергән кыз бүген оста шәкшәк пешерүче. Ләкин булачакта хыялында тормышка ашырган ул Казанның 42нче санлы көллиятендә укып, тегүче һөнәрен үзләштергән. Болгар радиосы үткәргән конкурста аның шәкшәгенә тиңнәр булмады. Гөлүсә апаның шөгыле дәвамлы булачак. Аның әбисе дә, әнисе дә милли ризыкны яратып пешергән. Хәзер исә кызы да осталыгы белән мактана ала. 5 яшьлек оныгы Гөлсинәгә кадәр мин дә әбием кебек шәкшәк пешерәчәкмен дип шаккаттырды. Боллы телле оныклары сердәш булырдай кызы белән бик бәхетле гомер кичерә Гөлүсә апа. Чисталык, пөхтәлек бөркелгән. Тәмле таба исләре генә килгән бу йортта күзгә күренмәгән олы шатлык яши төсле. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе. Бикмәш авылында гомер итүче Люция һәм Асхар Тахауовларның ишек алдына килеп керү белән үзеңне бөтенләй икенче дөньяда итеп хис итәсең. Хуҗабикә ишек алдында кыелган алмаларны җыеп йөри. Алма агачынан бер туктаусыз кыелучы алсу битле алмалар агач эшләнмәләре янында гаҗәеп натюрмортны хәтерләтә. Бикмәш авылында гомер итүче Люция һәм Асхар Тахауовларның ишек алдына килеп керү белән үзеңне гел икенче дөньяда кебек хис итәсең. Ихатадагы ат арбасы һәм чанасы, бала арбалары һәм бишекләр, уфалла, кисмәк, дага, көрәк, көянтәләр әле генә эштән туктаган кебек. 87 яше белән баручы Масхар абый аларның күбесен куллану өчен түгел, күңел өчен ясый. Колхозларга ни кирәге бит. Даже теге андыр табагына себерке ясап елтә торган, күрәк, күрәк белән җилгәрдек бит инде икмәкне. Арба, чана, ул вакытта үзебезнең фирмаларга, усыга, мәтрәйгә да алып китәләр арбаны. Даже казанчылардан килеп алып китәләр. Әзер арбаны ясадым инде, әзерләп бирдем гел. Җигә торган гына итеп. Biz bir kengəş табыш etmişdi, bir işdə эшләмәдек biz. Гел kengəş табыш etib кенә эшләдек. Аллаһа шөкер. Әби бабаларыбыз яшәгән чорны чагылдыручы тарихи экспонатлар алар. 48 ел Бикмәш авылында урманчылыкта эшләү дәверендә меңәрләгән чана, арба ясаган ул. Яшәү дәверендә җан өргән әйберләрнең төгәл генә саны да юктыр. Караватында ясадым, урындыгында ясадым, бишегендә ясадым. Аны балалар тирбәнеп йөри торган бәләкәй арбаны басуга колхозчылар басуга эшкә барганда балаларын салып барады. Анда прыжым белән ясадым, тирбәнеп тора торган ие. Авыл халкына нәрсә кирәк, мин бөтенесен дә ясадым. 28 ел почта йөрдем бит әйме. Бабай мине мотоцикле барып, көтүп турып, алып кайтыры күп чагында. Арбалар ясау өстенә Масхар абый чабаталарда үрә әле. Алары да кию өчен түгел, музейлар, клублар сорап ала. Хәзер бит күпләр өйләрендә музей ясый. Хәзер bir kız gelgen avtobus bileti, eleke kolxoz avtobusu öyle belekey. Masar abi kıyantani sen yası deyip etken arıydı. Bu kıyantan var mısın? Var men etem kıyanta. Sen ne şey keresin? Birov keragin duldu. Bir kıyanta için şu avtobus bile geldin mi? Kıyanta anı avtobusunu bir tavap bula, kıyantanı tavap bulmay bitti. Her vakit birge bulduk, Allah'a şükür. Картайган көнебездә 8 яшәргәсен шул гына. Кул эшләренә оста булу өстенә сыздырып гармунда да уйный геройыбыз. Икесенә Ходай биргән тигез тормыштан канәгать булып яшәүче Тахауовлар парлап җырда сузып җибәрә. Бер-берсе янәшәсендә үзләрен кирәк итеп тоеп, эшләгән сайын эш исе генә килә Тахауовларның. Дөньяларыбыз имин, балаларыбыз исән-сау оныклар сөябез. Башка берни кирәк түгел диялар. Ходай аларга тигез озын гомер бирсен. Лилия Шәймиева, Айгөл Шыгаепова, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мен Лилия Шәймиева сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
одно из ключевых бизнес-направлений Татнефти, и особенно важное место в нем занимает шинное производство. В состав нефтехимического комплекса компании входят 10 современных предприятий единого производственного цикла, от снабжения сырьем до реализации готовой продукции. Нижнекамск-Шина – крупнейшее отечественное предприятие шинной индустрии. Производит около 250 товарных позиций легковых и легкогрузовых шин марок Кама, Кама Евро, Виатти. Свои машины в них обувает каждый 5-й автовладелец. Завод одним из первых в стране перешел от выпуска шин диагональной конструкции на высокоэффективные радиальные. Благодаря инвестициям Татнефти проведена мощная модернизация производства. Нижнекамск-Шину оснастили роботизированными станками и автоматизированным вулканизационным оборудованием. Среди крупнейших предприятий нефтехимического крыла Татнефти и Нижнекамский завод грузовых шин. Сегодня шинами предприятия комплектуется основная часть большегрузов страны, в том числе техника, обслуживающая Министерство обороны России. Всего на заводе производят более 40 наименований продукции для автомобилей, сельскохозяйственной техники, автобусов, прицепов, а также различные виды резинотехнических изделий. Нижнекамский завод шин цельнометаллокордной конструкции – гордость Татнефти. Уникальное производство мощностью 1 200 000 штук шин в год было запущено в 2009 году при стратегическом партнерстве с известной немецкой компанией. Продукция завода полностью отвечает жестким современным требованиям рынка и соответствует высоким стандартам качества. В 2015 году на комплексе запущено производство по восстановлению ЦМК шин. Услуги предоставляет совместное с итальянской компанией Marangoni предприятие Кама Ретрет. На заводе установлено новейшее оборудование, а в процессе производства используются высококачественные материалы. При этом характеристики восстановленной шины не уступают новому продукту по ходимости, надежности сцепления с дорогой, уровню безопасности и экономии топлива. Проектная мощность завода – 36 000 штук восстановленных автопокрышек в год. Конкурентоспособность продукции Татнефти обеспечивается за счет использования качественного технического углерода. Он придает шинам высокую прочность, в разы повышая срок ее службы. Этот важнейший компонент выпускает предприятие Нижнекамск Техуглерод. Сегодня предприятие успешно выпускает 14 марок широко востребованного технического углерода. Огромный ассортимент продукции способствует обширной географии реализации как внутри страны, так и на экспорт. Серийная продукция нефтехимического комплекса Татнефти совершенствуется в научно-техническом центре Кама. Это своего рода мозговой центр шинного производства. Здесь зарождаются новые модели автопокрышек. При их разработке инженеры-конструкторы стараются учитывать самые взыскательные запросы потребителей. В оснащенных по последнему слову техники лабораториях проводят глубокие анализы сырья, материалов, полуфабрикатов и готовые шины. Новые разработки испытывают на прочность и выносливость. Реализацией шин занимается торговый дом «Кама». В настоящее время потребителям он предлагает порядка 350 товарных позиций. В состав Татнефть-Нефтехима входят и другие предприятия, обеспечивающие бесперебойную работу всего комплекса. От эффективной деятельности каждого из них зависит успех шинного производства в целом. Нефтехимический комплекс Татнефти по праву занимает лидирующие позиции на рынке. Годовой объем производства более 12 миллионов автопокрышек. Автомобили, обутые в нижнекамские шины, можно встретить более чем в 40 странах мира. Это свидетельствует о том, что предприятия шинного комплекса Татнефти эффективно развиваются и с уверенностью смотрят в будущее.